Һәм ғарасатлы йылларында да динебезне сакларга, халык буларак исән калырга ярдәм иткән мәдәни мирасыбызның аерылгысыз бер өлеше. Шуңа да Татарстанда мөнәҗәтләр әйтү белән бәйле бәйге фестивальләр әледән-әле уздырылып килә. Буа районының Исәк авылында узган конкурстан Мөршидә Җиһан репортажы. Исәк авылында 5-нче регион ара мирас дип аталган мөнәҗәтләр бәйгесе башланып китте. Минем янымда Казаннан кайткан ансамбль. Әйдәгез сезнең белән танышыйк әле. Нинди ансамбль, сез нәрсәләр башкарасыз? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Без Шихабетдин Мәрҗани мәчете каршында эшләп килүче Мәрҗан мөнәҗәтләр ансамбле булабыз. Һәрбер мөнәҗәтнең ничектер мөмкин кадәр белә алган кадәр тарихын белергә тырышабыз. Һәрбер мөнәҗәтне сайлап алганда әлбәттә аның сүзенә игътибар итәбез. Кунак буларак кайткан башкала мөнәҗәтчеләрнең беренче генә чыгыш ясамавы сизелә. Ансамбль буларак чыгыш ясаучыларның киемнәре конкурска җитди карауларына өмет уята. Бу хакта район башлыгы исеменнән чыгыш ясаган Илдар Еремеев та искәртте. Катнашучылар да, оештыручылар да ныклап әзерләнеп, ел сайын көтеп ала. Буадагы түгел, алдарда булган бөтен чараларда без инде нык элемтәдә, киңәшүдә безнең якташлыгыбыз белән уздырыла. Һәм без аларга һаман рәхмәтле. Мөнәҗәт конкурсы ел сайын Исәк мәчетендә уза. Мәчет ул намаз уку йорты булудан тыш, уку-укыту, дини чаралар үтүче мәгърифәт мәркәзе дә булырга тиеш дип белдерде Тимергали хәзрәт Юлдашев. Аны үстерергә кирәк. Заманында бит инде ата-бабаларыбыз динне тоталмаган вакытта шул мөнәҗәтләр белән яшәгәннәр. Шул мөнәҗәт белән динне ирештергәннәр. Көйләп, шуңа күрә аны дәвам итәргә кирәк. Сүзләрен раслап, Сәләх мәчете имам хатибы үзе дә мөнәҗәт әйтте. Иллаллаһ ма лана раббун сива. Эш гамәле белән үрнәк булганнар гына үз артыннан башкаларны да ияртә ала. Инде саныйм бик кирәкле эш дип, чөнки гореф-гадәтләрне саклау дип аны күплегенә журналга, газетага язсаң да, күплегенә экраннан сөйләсәң дә, шун тормышта гамәл кылмасаң бу мәсьәләдә, әлбәттә, гореф-гадәт тә сакланмаячак, тел дә сакланмаячак. Безнең ул якташлык җәмгыятенең эшенең бер юнәлеше. Якташлык җәмгыятенең Буа районы хакимияте җитәкчелеге һәм район мөхтәсибәте хәйр фатихасы белән рухи чаралар үткәрү юнәлеше башланып киткәнгә 5 ел. Шушы мөнәҗәтләр аша инде үзенә күрә бер дин турында да мәгълүматлар биреп, үзенә күрә татар милләтен дә саклап, шулай шул рәвешле безнең татар халкы әлхәмдүлилләh яшәде. Шуннан да халкыбызның күңел байлыгына исен китәр, аның хәтер сандыгында никадәр җыр, мәкаль, бәет, мөнәҗәт. Менә мин бүген башкарачак мөнәҗәтем минем үзем язган мөнәҗәт, әлхәмдүлилләh. Шулай шатланып килдем инде. Бүген шундый монда мөхит, шундый карагыз әле нинди кунаклар килгәннәр, акъяулыклы әбиләр, шундый матур булып утыралар. Бик күркәм, шул кадәрле авыл өендәге зур бәйрәм аш уздырган шикелле. Гаиләдәге кебек үзара теләктәшлек катнашучыларга көч бирә. Нигъмәтләргә шөкер кылганнар. Беренче тапкыр гына чыгыш ясаган Илүзә дә каушап калмады. Минемчә, шундый бәйрәмнәрне уздырырга күбрәк, ешрак кирәк, чөнки ул имамыбызны күбәйтә, динебезне танырга, күбрәк өйрәнергә өйрәтә. Иң өлкән катнашучы Зәүҗия апа ахирәте Руфия белән килгән. Тәрбия өчен бик зур әһәмияткә. Менә карагыз, Аллаһ Тәгаләне зурлыйбыз, олылыйбыз. Пәйгамбәребездән шәфәгать сорыйбыз. Аннары соң Аллаһка рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яшь буын моны ишетсен иде дә, кыямәткә кадәр булган буыныбыз дин ислам юлыннан тайып булдырмаса иде дип намазлар сайын сорыйбыз инде. Тели белгән теләк чынга аша диләр. Газиз балам, синең анаң, хатлар көтәм, газиз балам. Әлеге мөнәҗәтне Түбән Наратбаш авылында яшәп, 101 яшендә вафат булган Сафия Бану Апти язган. Аны башкарган оныгына жюри бер тавыштан беренче урын бирде. Ул мөнәҗәт әтиемә багышланган, чөнки аның әтиемнең әнисе язган. Әтием безнең Венгрия сугышында катнашкан иде. 8 ел Венгрия Будапешт шәһәрендә хезмәт иткән һәм ул
сугыш ветераны иде. Менә ул киткәч шушы мөнәҗәтне балам бәгърем дип язган. Мөнәҗәтләр конкурсында Чувашиянең Татар Сырилы авылынан да катнашучылар булды. Үзебезнең динебезне Татарстан кеше белән, конечно, беренче татар халкы белән күтәрәбез үзебезнең телебезне, динебезне һәм үзебезнең әвәлге җырлар, бәйтләр, мөнәҗәтләрне. Чыгыш ясаучыларга бәя биргәндә яшь аермасы да, күмәк башкару осталыгы да исәпкә алынды. Бик яратып, без киләбез, бик зур хөрмәтләп, матур итеп оештыралар һәр җылны. Рәхмәт оештыручыларга. Белгәнебезчә, халык авыз иҗаты әхлаклылык, кешелеклелек, намуслылык сыйфатлары тәрбияли. Хәзерге кырыс шартларда бу сыйфатлар югалмасын өчен мондый чараларны ешрак үткәрү шарт. Bütün rayonlarda bunu эшләй ала. Bütün rayonlarda. Шу авыл, һәр авылда кичкенә генә берничә генә бала белән шуны ясасалар да, бу безгә бик зур җиңү булыр иде. Бу җиңү без алга барабыз. Алга без мирасыбызны яшәтәбез, халкыбызны яшәтәбез, телебезне яшәтәбез. Моң сагында торучылар без. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары махсус Буа районыннан.